шундай төскә буя, өр-яңадан дөнья агара, җир карасын, кыр ярасын каплап, өметләрне аклап, кар ява дип әйтәсе килә соңгы вакытта. Ишеп яуган кар турында, дуслар, сәлам. Бүген сезне кызыклы яңалыклар гына түгел, гаҗәеп кунаклар белән шәп әңгәмәләр көтә. Шуңа күрә озакка сузмыйча, лаеклы хитне башларга тәкъдим итәм. Ләкин исегезгә төшерәм, ошаган җырыгыз өчен Мәйдан.тв сайтына кереп тавыш бирегез. Лайклар ай дәвамында һәр көнне кабул ителә. Мин Илгәрәй башлап җибәрәм. Беренче кунагыбыз белән таныштырырга ашыгам, дуслар. Ул Татарстанның атказанган артисты Марина Карпова. Сәлам, Марина. Сәлам, Илгәрәй. Иш кәйфләр. Әйбәт, барсы да әйбәт, зур рәхмәт. Субханалла, менә бит, рәхәтләнеп татарча сөйләшеп алабыз хәзер, шулай бит. Бәкрәшен кызы булгач бит инде. Татарча да сөйләшергә белә. Кстати, крәшеннәр алар татарларга караганда татар телен бик яхшы белә. Дип әйтим әле. Мин түгел, конечно. Конечно. Но мин тырышырмын. Юк, мин күп кенә крәшеннәрдән аралашам, шуңа күрә алар чыннан да татар телен бик яхшы, бик чиста сөйләшеп аралашалар, беләләр дип әйтәсе килә. Менә шул. Менә син Башкортстан кызының Казанга килеп эләгү тарихын сөйләп ал әле безгә иде. Ул инде зур тарих, бер китап язарга була. Мин үзем Октябрьский шәһәрендә туып үскән кыз. Аннары инде мин Санкт-Петербург университетына укырга кердем. 16 яшьтә, 17 яшьтә инде мине Пятницкий исемдәге хорның солисткасы булып эшкә алдылар. Субханалла. Менә син тәҗрибәле артист шулай бит. Тәҗрибәле артист. Мәскәүдә эшләп кайткансың. Нинди дәрәҗәле артистлар белән бер сәхнәдә чыгыш ясадың, син сөйләп ал безгә. Ул инде Тамара Гвардцители, Лев Лещенко, Николай Расторгуев, Николай Басков. Барысы да инде рус эстрадасы йолдызлары белән. Бүгенге көндә кайда, ниләр белән шөгыльләнәсең син? Мин Казан шәһәр филармониясының солисткасы һәм инде рус халык иҗатын үстерергә тырышамын. Тырышасың менә бит. Димәк, чит илдән кунаклар килгәч, син инде матур иттереп, Валенки дип җырлап каршыласың. Җырлап җибәрәм. Безгә мөмкин микән? Әйдәле Валенкиның бераз чуть-чуть кенә бик каты кычкыра ярамый инде, конечно. Шулай да тырышып карыйк. Мин яратам, кстати, шундый тавышлы җырчы кызлардан. Валенки, валенки, да не подшиты старенькие. Бик зур рәхмәт, бирәр бишне. Эй, менә бит ул кайда энергия ташып тора, дуслар, шундый рәхәт. Дөресен әйткәндә, менә соңгы вакытта Instagram бик популяр, һәм күп кенә җырчыларга Instagram популярлашырга булыша дип әйтик, яңа җырларын тәкъдим итәләр. Синең өчен Instagram нәрсә ул? Instagram ул минем өчен инде яңа җырларымны куярга. Разные интересные моменты. Кызыклы вакыйгаларны күрсәтергә шулай бит. Гаилә белән таныштырып, аралашырга, дуслар белән. Минем инде малай ул 2нче класста, аның белән инде төрле челленджлар, историялар, смешные, вот шул инде. Вакыйгалар төшерәсең, шулай бит. Һәм инде Instagramда күпме подписчигың бар? 7000-нән күбрәк. Бу бик яхшы, 7000 әйбәт, ул әйбәт. Аралашасыңмы, еш аралашасыңмы? Тиз җавап бирәсең Instagramда дусларыңа. Әйе, аралашабыз да. Ядышасыз да. Теләкләр телис, туган көннәр белән котлыйсыз, яңа еллар белән. Һәм әйдәле Марина, синнән бик матур теләкләр яңгыраса, бик рәхмәтле булыр иде. Әйдәле аларга. Хөрмәтле дуслар, сезгә инде мин сәламәтлек, бәхет, шатлык теләймен. Һәм инде Майдан телеканалын карагыз, безнең клипларга лайк куегыз. Куегыз, дуслар, менә шулай. Бик рәхмәт. Баба, хәзер клип, дуслар. Yıllar uzgan sayın maturaya Saklanırlık bugün kazanam Köpme көрген gırır başkalama Sınmaz kişiler telef kalaman Tataristan benim tuğan jirim
Жылата ул тунган жанымны Шиҗирләрдә түгел казанымда Каршылармын һәрбер танымны Улсын көннәр бары бәхет алып Гази шәһәремә халкыма Туган якның ачы җилләрдә Дәва була бүген җаныма Татарстан минем туган җирем Җылыта ул тунган җанымны Шиҗирләрдә түгел казанымда Каршылармын һәрбер танымны Сүнмәсен кояшың, сулмасын чәчәкләр Матурлык өләшеп бәхеткә дәшәләр Мең яшәр башкала Казаным, Казаным Сынмас рухым белән мин синдә каламын Татарстан минем туган җирем Җылыта ул тунган җанымны Шиҗирләрдә түгел казанымда Каршылармын һәрбер танымны Татарстан минем туган җирем Җылыта ул тунган җанымны Шиҗирләрдә түгел казанымда Каршылармын һәрбер танымны Татарстан минем туган җирем Җылыта ул тунган җанымны Зөлфия Тимировага татар эстрадасында Ришат Тухватуллин белән Рояз Фасыйховның иҗатлары ошый икән. Кем белән дуэт җырлар идең дигән сорауга, алай бик тирән уйлаган юк. Тавышлары туры килсә, яңалык өстендә эшләргә әзер диде Зөлфия. Ә хәзер клип дуслар. Тынғы юк Ашқанам қая Талпынам қая Сөю хисләре ут Сабырсыз йөрәк Сиңа ни кирәк Жаным ярсу Әйтерсең дәртле Язлар Уйлар ташқын Күңелем тулы Сөю назлар Минем йөрәгемле яна Шаярма, уйнама Гашыйк булсаң син нишләрсең Керсәң мәхәббәт җаныңа Аның утларында Янып кибеләр бетәсең Әйе Күктә йолдызлар җем-җем Бер-ике, өчәү Саныйбыз ничәү Бәхет юрамас кем Шатлыкка юрыйк Бәхетле булыйк Җаным ярсу Әйтерсең дәртле Язлар Уйлар ташқын Күңелем тулы Сөю назлар Минем йөрәгемле яна Шаярма, уйнама Гашыйк булсаң син нишләрсең Кер
işlersin Görse merhamet canına Onun otlarında yanıp kiyipler bitersin Minin yüreğimle yanar Şayarma oynama Aşık olsan sen işlersin Görse merhamet canına Onun otlarında yanıp kiyipler bitersin Hey hey Анастасия Makarovanың көп балалы ғойледен үскенін білейдігізмі, достар? Біз білдік, һәм күрдік, сізге де көрсетеміз. Мына бит, Бұл фотода Настяның 5 туғаны, бір туғаны дұрыстырығы һәм әнесі. Бірсінен бірсі матырлар, мүлейімлер, сықларып тоймасыздық, билләхи. Әзір, достар, клип. Şiitelerinin şiite tesleri Şiilerinin tatlı izleri Emsendir Tek yürekке kirek şırların King edelim orman kırların Bu sevgına Tatarstan Bu günlerde Azat Fazliev'nin әти bulganına 12 yıl tулган. Fazliev'lar ылы уллары Аязның туган көнен билгеләп үткән. Әле дә хәтерлим, улым туганда ап-ак карлар яуды. Аяз кечкенәдән мөстәкыйль булып үсте ди Азат. Шын күңелдән Аязны котлыйбыз, бәхетле киләчәк, нык сәламәтлек телибез. Афәрин.
Dığam okuyup yol başlasam, uzun yolum hayırlı. Ferişteler yaklap yertsin, yolga çıkan her kimni. Dığalı yol jengil bola, ışıp ötem arasın. Gelip yaktı yollarımda, kile bakıp tabasın. Dığalı yol, sakla bir de Bismillah. Dığam kabul etüşümde, yolda emin yırtışımda. Rahmetli bir Allah, rahmetli bir Allah, rahmetli bir Allah. Dığalı yol izge bola, tapşırsam Allah'ıma. Eşanam beni taşlamışa, yol boyu barasına. Yollarımda hiç güneden ışramaslar kiriteler. Dığalı yollar beni dileğime ilteler. Dığalı yol, sakla bir de Bismillah. Dığam kabul etüşümde, yola emin yırtışımda. Rahmetli bir Allah, rahmetli bir Allah, rahmetli bir Allah. Bir de Bismillah. Dığam kabul etüşümde, yola emin yırtışımda. Rahmetli bir Allah, rahmetli bir Allah, rahmetli bir Allah, rahmetli bir Allah. Ilgiz Hasanшин az gına avuldan zorlanıp aldı ele. Jürşi bulaydı. Ilik şehirden avulga yol iterge qayta idik. Hazır kirisinçe yol artından şehirge şababız. Dünyalar özgerdi de Ilgiz. Hazırki yaşlar işke yarı başlagaç, avuldan şehirge kaçu yağın qarıy. Mine hikmet. Tuğan günün beleni kutlayman, yıldız bastı kuk yüzün. Bizning dostluk ömürlük bulsun, şuna kildim meni bugün. Kutlayım seni, yüzlerinden nur sivilsin. Senin turmuşların şeşeklerge menge gömülsün. Kutlayım seni, yüzlerinden nur sivilsin. Senin turmuşların şeşeklerge menge gömülsün. Biz barыбыз şadkına bugün, seni kutlap duymaybız. Yattı güleşek selametlik, telli armaybız. Kutlayım seni, yüzlerinden nur sivilsin. Senin turmuşların şeşeklerge menge gömülsün. Kutlayım seni, yüzlerinden nur sivilsin. Senin turmuşların şeşeklerge menge gömülsün.
Яшәсин дускаем, юлларың булсын туры. Безнең дуслык гомер буена һәр вакыт калсын тугры. Котлыйм сине, йөзләреңнән нур сибелсен, синең тормышларың чәчәкләргә мәңге күмелсен. Котлыйм сине, йөзләреңнән нур сибелсен, синең тормышларың чәчәкләргә мәңге күмелсен. Чәчәкләргә мәңге күмелсен. Котлыйм сине, йөзләреңнән нур сибелсен, синең тормышларың чәчәкләргә мәңге күмелсен. Котлыйм сине, йөзләреңнән нур сибелсен, синең тормышларың чәчәкләргә мәңге күмелсен. Чәчәкләргә мәңге күмелсен. Җырчы Илмир Гапитовка да татар эстрадасында кем белән дуэт башкарыр идең дигән сорау бирдек. Мин Ришат Төхвәтуллин һәм Алсу Абелханова белән дуэт җырлар идем, ди Илмир. Бездә яңгыраган хыяллар чынга аша, дустым. Димәк, синең дә тиздән теләгең тормышка ашар. Амин дип әйтеп тор, онытма. Şadlığım, baylığım, her minut isimde uylayımın. Sinin belen məngəgə, sinin belen ömürgə, bəxtlilər biz birgə, biz birgə. Singinə, qoyaş bulub kugündə, yaz bulub künelimdə, singinə. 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 Айгөл Закирҗанова бала чагыннан Резидә Шәрәфиеваның яратуын әйтте. Аның җырларын җырлап, күп кенә чараларда җиңүләр яуладым дип.
Резидә апага пародия да ясыйм дигән айгел. Хыялы дуслар, җырчы Эльмира Сөләйманова белән дуэт яздыру икән. Амин. Şey içesin mi olur? İşemedim ya. İyi mühendis olur. Sen hala yazır mısın şey? Ne oğlum? Sahneye de gerek bir tane. Sen gerek misin bir tane? Yazgı gürülüktey Oğup bara yeşillik Qorlı bızlı yılğa yarından Sen unutma minni Qora күзләріме Kitip baram senin yanыңнан Yanarsın utlarda Iske alğan şokta Күзләріңе tulur yaşlarың Degende meni bulmam Ayrılıda yollar Unuturga kirek ötkenni Birge bulmasak da Sakla uyularыңda Bizning kirsiz ihlas yüne Minsiz ağır bulur Yaşauları jirde Unutturmam süyük yüne Yanarsın utlarda Iske alğan şokta Күзләріңе tulur yaşlarың Degende meni bulmam Ayrılıda yollar Unuturga kirek ötkenni Yanarsın utlarda Iske alğan şokta Күзләріңе tulur yaşlarың Degende meni bulmam Ayrılıda yollar Unuturga kirek ötkenni Yanarsın utlarda Iske alğan şokta Күзләріңе tulur yaşlarың Degende meni bulmam Ayrılıda yollar Unuturga kirek ötkenni Degende meni bulmam Ayrılıda yollar Unuturga kirek ötkenni Unuturga kirek ötkenni Эльмира Нәгыймова күңелле яңалык җиткерде дуслар. Хәтерләсәгез, пандемия вакытында Эльмираның ире җырчы Руслан Керемудинов сәхнәдән китәм дигән иде.
Ул вакытта күпләр борчылды. Русланның китүен теләмәде. Тик Эльмира белән Руслан сентябрь айында икәү бергә концертлар белән чыгарга җыена икән. Менә ичмасам, шәп яңалык. Гүлназ, сәлем. Туган көнең белән сине. Сәлам, рәхмәт кызлар. Сез бүген киләсездер бит? Әлбәттә киләбез. Адресыңны җибәр. Күзләрең тулы сер синең, йылмаясың син белеп, яндырасың йөрәгемне карашың үтә телеп. Күзләрең тулы сер синең, йылмаясың син белеп, яндырасың йөрәгемне карашың үтә телеп. Яндырма йөрәккәемне, үзмәлә үзәгемне, үзем генә беләм ничек мин синсез түзгәнемне. Яндырма йөрәккәемне, үзмәлә үзәгемне, үзем генә беләм ничек мин синсез түзгәнемне. Мин синсез түзгәнемне. Сагындырма да сені юкка, син бит минеке түгел, берсә дә түгел икәнен, барыбер ярсый күңел. Сагындырма да сені юкка, син бит минеке түгел, берсә дә түгел икәнен, барыбер ярсый күңел. Яндырма йөрәккәемне, үзмәлә үзәгемне, үзем генә беләм ничек мин синсез түзгәнемне. Яндырма йөрәккәемне, үзмәлә үзәгемне, үзем генә беләм ничек мин синсез түзгәнемне. Мин синсез түзгәнемне, мин синсез түзгәнемне. Яндырма йөрәгемне. Оныттым инде дигәндә, киләсең дә чыгасың. Әйтик ишегем нәрәдәлә кавыштыру чарасын. Оныттым инде дигәндә, киләсең дә чыгасың. Әйтик ишегем нәрәдәлә кавыштыру чарасын. Яндырма йөрәккәемне, үзмәлә үзәгемне, үзем генә беләм ничек мин синсез түзгәнемне. Яндырма йөрәгемне, үзмәлә үзәгемне, үзем генә беләм ничек мин синсез түзгәнемне. Яндырма, көйдермә, үзем генә беләм ничек мин синсез түзгәнемне. Мин синсез түзгәнемне, мин синсез түзгәнемне. Яндырма йөрәгемне. Бездә бүген дуслар кунакта Татарстанның ат казанган артисты Артур Исламов үзе. Сәлам Артур, кайфләр? Әйвән, Аллаға шükür. Исән-сау килеп җиттек. Шәп, рәхмәт. Менә дөресен әйткәндә, иҗатыңны 5 ел дәверендә күзәтеп барам. Афәрин, бик тырыш егеткә ошагансың. Менә ләкин шунысы бер ши, бер балкып чыгасың, югаласың, тагын балкып чыгасың, тагын югаласың. Ләкин менә соңгы вакытта еш кына сине ишетергә туры килә. Сәбәбе нидә? Нәрсәдә сәбәбе, мин үземдә опера җырчы буларак күбрәк чит илдә йөргә туры килә, инде гастрольләр белән, шуның өчен мин югалган вакытта инде мин димәк чит илдә ул вакытта, инде бош вакытта монда булганда, Казанда булганда инде үземнең җыр сәнгатендә, җырлар өстендә инде иҗат итәргә тырышам. Инде сорау биреп тормыйм, кайсы илләрдә булдың дип, опера җырчысы ул бөтен төбәкләрдә булырга
Тырыша дип әйтик, бөтен төбәкләрдә була. Ama bir jirse şat samolyotda yaşaydı. Iya, samolyotda яши. Ләкин кай вакыт ак көнләшү белән көнләшеп куям инде сезгә дөрес әйткәндә. Менә шул. Ләкин сиңа үзеңә опера күбрәк якынмы? Рокмы? Рокта җырчысы бит әле син, яисә эстрадамы? Татар эстрадасы. Мин аерым кына әйтә алмыйм, чөнки миңа барлык музыкада якын, мин барлык сыйфатлы музыканы яратам дип әйтергә кирәк. Чөнки операда да үзеңнең шундый тирән музыкага багышлайсың. Инде җыр сәнгатенә килгәндә бу күбрәк үземнең иҗатыма ихтибар бирергә тырышам, үземнең җыр иҗатыма, җырлар иҗат итәргә тырышам һәм булдырылганча инде менә быел яңа гына альбом өстендә. Менә шул сорауны бирәсе идем, ишеттем, яңа альбомы чыга икән дип. Альбомның исеме? Беренче альбомым бу көндә әзер, аның исеме Aspirin. Aspirin достар. Бүгенге көнгә туры килә торган. Бик тә актуаль тема, шуның өчен инде менә үткән ел, кызганычка каршы шундый пандемия авыр ел булды. Бу инде миңа үземнең җырлар өстендә туплап тирән итеп эшләргә вакыт бирде һәм инде шуның өчен үземнең Aspirin дигән җыр да бар, һәм инде альбомның исеме дә Aspirin дип атала. Һәм шушы минем альбомым сезгә дәва булып, мин шушы җырларым барып ирешсен иде. Кайсы вакытта? 1 айдан көтергәме? 2 аймы? 3 ай күпме? Бу гыйнварда чыга. Алла бирсә. Менә тиздән дуслар, игътибарлырак булыгыз, күзәтеп барыгыз Instagram битләрне. Әлбәттә. Instagramга килгәндә, менә бер көнне лайклар куеп утырганда, синең матур фотографияларыңа шундый бер әйбергә юлыктым. Син бушлай дәресләр бирә башлагансың икән Instagramда. Моның сәбәбе нидә? Моның сәбәбе нидә? Бу инде мин үземнең яктан башлаучы җырчыларга һәм шулай ук инде тәҗрибә инде башланып, үзенең ниндидер проблемалары бар, техника проблемалары булган җырчыларга үземнән ярдәм тәкъдим итәсем килә, чөнки соңгы елларда инде сынашка каршы сыйфатлы укытучылар инде җыр сәнгатендә җырга өйрәтүче укытучылар сынашка каршы әзәеп бара. Шуның өчен бу без инде күп тәҗрибә тупладык, кайда гына укымадык, кайда гына йөрмәдек, мастер-класслар алмадык. Һәм инде безнең халкыбызның да шушындый яшь җырчыларга инде миннән ярдәм итәсе килә. Шуның өчен инде дуслар мөрәҗәгать итәләсез. Миндә бер кичкенә лайфхак беләм. Менә җырлаган вакытта авыз кибә. Шулай борчылганда бигрәк тә авыз кибә. Беләсең нишләргә кирәк? Уйларга кирәк лимонны. Менә шул. Җырлаган вакытта авызың кибә икән, уйлап җибәр лимон турында дуслар, авызың сразу гына ачылып китәчәк. Менә шул. Гаиләңдә ничек хәлләр? Аллаһка шөкер, инде матур гына кыз үстерәбез. Бар да яхшы, рәхмәт. Бик зур рәхмәт. Шуннан да бик зур рәхмәт. Хөрмәт итеп килгән өчен. Әйдә, үзеңнән бик матур теләкләр дә әйтеп җибәрсәң. Хөрмәтле дуслар, инде белгәнегезчә үткән ел бик тә авырга туры килде. Инде аңа да карамастан матур җырлар тыңлагыз һәм инде фармацевтикага әзрәк мөрәҗәгать итегез. Инде сезгә җырларда безнең җырларым Aspirin альбомы әлбәттә булышыр. Дуслар, бергә булыйк, бердәм булыйк, ә хәзер клип. Алга, татар алга. Алга, татар алга. Караңгы төсләрне тарата, ufukta кызарып таң ата. Йоклама татарым, сагына ватанны. Без монда шит түгел бу җирдә, торып чык йокыңнан торайда. Шакыра безне татарым торайда. Ярсу йөрәк безнең тәндә, шиксез куәт безнең җанда. Тарихара безнең канда, татар алга, алга, алга. Ярсу йөрәк безнең тәндә, шиксез куәт безнең җанда. Тарихара безнең канда, татар алга, алга, алга. Кояшның батырлык нурлары, татарның тарихи юллары. Без суда һәм җилдә, без исән бу җирдә. Без монда шит түгел бу җирдә, әлемең тибрәлсен күкләрдә. Шакырак киләчәк татарым тарайда. Ярсу йөрәк безнең тәндә, шиксез куәт
Кунақлар көп була дип вәгъдә иткәнем дуслар, каршы алыгыз. Бездә бүген кунакта Крашин кызы Лариса Басырова. Сәлам, Лариса. Кәйфләр? Арылармысыз? Рәхмәт, Аллага шөкер. Менә бит. Әйбәт кенә. Менә үзең белән таныштыр әле. Каян син? Белемең нинди? Гаилә хәлең ничек? Әйдә. Мәйдан синеке. Мин Түбән Кама шәһәрендә туып үстем. МГИ уку йортында психология факультетын бетердем. Инде менә 10 жыл Казанда яшим. Гаилә корып яшәүемә 17 жыл. Минем тормыш иптәшем Илназ, уртак балаларыбыз Тимур белән Әминә. Менә бит, минем адаш икән, минем исемем тоже Илназ. Исрадыга ничек килеп кирдең? Балачак хыялымы, әллә ни көтмәгәндә булдымы бу синең? Бала чактан ук җырларга жаратадыр идем. Башта мин Түбән Кама шәһәр эчендә оештырылган күп кенә мероприятиеләрдә катнаштым. Казанда яши башлагач, татар моңы конкурсында катнашып, лауреат исеме алдым. Афәрин. Шулай ук халыкара фестивальләрендә лаеклы булдым. Минем өчен соңгы бик казанышым Лондон шәһәрендә үткән халыкара фестивалендә шушы Крашин җыры белән беренче урынны алып булды. Җырлап күрсәт әле. Шушы Крашин җырын. Хәзерме? Әйе, хәзер. Әйдә, курыкма, монда барысы үзебезнекеләр. Җырлый гали, җырлый гали, җырлый гали, җыры матур. Җырлый гали, җырлый гали, җырлый гали, җыры матур. Менә малай, мин сиңа әйтим, җырлар җырлап җуанмасаң безне кемнәр җуатыр. Менә малай, мин сиңа әйтим, җырлар җырлап җуанмасаң безне кемнәр җуатыр. Ай, рәхмәт. Инстаграм синең өчен нәрсә ул? Инстаграм минем өчен тормышның алга баруы. Яңа җырлар, гаиләң белән таныштырышлар бит инде, әйме? Әйе. Бик рәхмәт. Бик чыннан да җылы, матур әңгәмә булды һәм әйдәле. Үз теләкләреңне дә мәйданларга әйтеп җибәрсәң, бик рәхмәтле булыр идек. Минем өчен тавыш биргән кәрендәшләргә, дусларыма, туганнарыма бик зур рәхмәт. Барыгыз да исән сау булыгыз. Һәм дуслар, лайклар куярга онытмагыз. Бербишне. Һава! Хәзер клип. Урманнарга кирсәм хайраннар калам. Урманнарга минеләр кирдем. Таянырга таякла тапмадым. Күпләрләр җырдым әле, күпләрне күрдем. Сездән яхшыларны тапмадым. Кара телге
Ағашлар булып сайрарлар идем. Саныды ағаш телләрен әле белмимен. Жаннарымна жарып бирерләр идем. Жаның кайда икәнен әле белмимен. Жаның кайда икәнен әле белмимен. Шуның белән шул, дуслар, бүгенгә лайыклы хит тапшыру тәмам. Әмма җиңел суларга ашыкмагыз. Ни өчен? Чөнки әле яраткан җырчыгыз беренче урынга менмәгән. Әгәр яраткан җырчыгызны беренче урынга күтәрәсегез килсә, Мәйдан.тв сайтына кереп, үз яраткан җырчыгыз өчен тавыш бирегез. Мәйдан каналын карагыз. Иң изге теләкләр белән сезнең иң гәрәй. Пока-пока.